Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Йорчолда яшелчәләр кыйммәтләнде. Хәзер беренчел кирәкле продуктлар күпме тора? Шәһәрдә авыл хуҗалыгы ярминкәләре үз эшен дәвам итә. Эшмәкәрләр, фермерлар һәм аграрийлар нәрсәләр алып килгән? Йорчолда яшелчәләр кыйммәтләнде, сатып алучылар шулай дип билгеләй. Шәһәр халкының күзәтүләре дә дөрескә туры килә. Татарстан стат мәгълүматларына караганда, помидор бәясе 4%-ка, суган 4%-ка диярлек арткан, антилидерлар өчлеген кишер ява, аның бәясе 3%-ка арткан. Беренчел кирәкле продуктлар күпме тора? Айзилә Шаймөхәммәтова белде. Татарстан стат мәгълүматларына караганда, узган атнада помидор һәм суган бәяләре арткан. Әмма шул ук вакытта кыярлар кискен арзанайган. Чыннан да быел суганның бәясе күтәрелде дип раслый Рафик Камалов. Аның 1 килограмм хакы 48 сумга кадәр арткан. Чаллылы сүзләренчә, бәяләр күтәрелү көньяк илләрдә салкыннар башлану сәбәпле килеп чыккан. Суган җылы яктагы илләрдән барсында аннан килә иде. Үзбәкстан, Таҗикстан, Казакстан. Аларда китереп бирде суыклар. И все. Бөтен суган, безгә таштырган суганнар, алар барда туңды. Бу складларда калган, үзебез суганнар наверняка. Шәһәрлеләр суган гына түгел, барлык яшелчәләр дә кыйммәтләнә дип саный. Кайбер чаллылыларга, бигрәк тә пенсионерларның кесәләренә суга. Шуңа күрә аларга арзанрак продуктлар эзләргә туры килә. Огурцы, помидоры подорожали. Лук тоже подорожал. Сейчас вот я здесь еще не смотрела, но в других магазинах подорожал. 50-60 есть. Подорожало. Вот эти помидоры, огурцы, они больно уж дорогие. А лук еще, ну если он нужен, берешь, куда деваться. Белгечләр исәпләвенчә, яхшы хәбәр дә бар. Башка товарларның бәяләре төшкән. Мәсәлән, иремчек, балалар өчен җиләк-җимеш консервалары, тоз, кәбестә һәм бәрәңге хакы арзанайган. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзи, яңалыклар. Әгәр сезне дә борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, хәбәрләрегезне WhatsApp башада юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 номеры буенча көтеп калабыз. Сальмонелла кафе хезмәткәреннән таралган. Бу хакта шулай ук бүген эшлекле дүшәмбе вакытында шәһәрнең баш санитар табибы Илгизәр Бариев хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, күпләп агулану 19 һәм 20 мартта Яңа шәһәрнең 7 комплексында урнашкан кафеда булды. 9 кеше үзен начар хис итә. 6 пациент инфекцион хастаханәгә озатылган, 3-се амбулатор рәвештә дәвалана. Доклад, в принципе, завершен. Спасибо за внимание. А что у нас по рок-н-роллу? Баш санитар табиб Илгизәр Бариев эпидемиология хәл турында сөйләде һәм рок-н-ролл кафесында күпләп агулану турында сүз кузгатмады. Вы не замалчиваете? Я из вас не должен эту информацию вытягивать. Ну, это из ряда вон выходящий случай. Вы так легко сказали, все, неделя прошла спокойно. Какое может быть спокойствие? Когда несколько наших граждан попали в инфекционную больницу. Зачем об этом умалчивать? Суд карары буенча 7 комплекстагы кафе үз эшчәнлеген 90 тәүлеккә вакытлыча туктатып тора. Кайберәүләр ризыкка бирдә заказ биргән, икенчеләре киттереп бирү хезмәтеннән файдаланганнар. 9 кеше үзен начар хис итеп йогышлы авырулар хастаханәсенә мөрәҗәгать иткән. Клинически были поставлены диагнозы острой кишечной инфекции, невыясненной этиологии. Позднее лабораторно подтвержден случай сальмонеллеза. У обратившихся у 8 граждан специалистами Роспотребнадзора был оперативно организован выезд в данное кафе, проведены все необходимые мероприятия отбора образцов проб. Кафеның эш хезмәткәрендә сальмонеллез ачыкланган. Илгизәр Бариев сүзләренчә, бу персоналның авырган килеш эшен дәвам итүен күрсәтә. Ризыкның зарарлануы ихтимал, аннан соң инде бирегә килүчеләр. Баш табиб хәбәр иткәнчә, кафе март аенда ачылган булган. Ул вакытта тикшерүгә мораторий гамәлдә булган. Хәзер гомуми туклану урыннарда зур күләмле профилактика эше башланачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Ауыл хуҗалыгы ярминкеләренә 160 тоннадан артык продукция китерелгән сәүдә майданчыклары 3 ноктада төзүче стадионы каршында ипподромда һәм Южный агросәнәгать паркында җәелдерелә. Эшмәкәрләр, фермерлар һәм аграрийлар нәрсәләр алып килгән. Бу турда безнең алдагы материалда. У нас липовый мед. Вот это гречишний мед. Юкә Карабудай һәм Чәчәк балы авыл хуҗалыгы ярминкәләре өчен балны Илгиз Махиянов Удмуртиядан җыя, оннан соң Чаллыга алып килә. Бу сезонда сату авыррак бара, ләкин ихтыяҗ бар ди умартачы. Цены чуть-чуть снизились. Сейчас уже сезон кончается, поэтому нормальные, приемлемые цены. Люди покупают. Вот сегодня тоже хорошая обстановка. Башка сатучылар да бәяләрнең тотрыклылыгын бәялиләр. Мәсәлән, көзге сезонда скумбрия 215 сум тора иде. Язгы ярминкәдә дә шундый ук бәя саклана. Бәяләр 450-дән башлап 550-гә хәтле. Төрлечә инде. Ваклап саткач инде төрлечә инде. Коты белән сатканда инде 480 сум инде. Бәяләр. Балык һәм балдан тыш ярминкәләрдә ит һәм сөт продукциясе киптерелгән җиләк-җимеш, яшелчәләрдә сатып алырга мөмкин. Бу ярмаркага киләбез инде без атна сайын 2 атнага бер, айга бер киләбез. Итләре әйбәт, авыл җирендә үскән. Йомыркасын алабыз. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә үткәрелә, киләсесе 1 апрельдә булачак. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 6-нчы көне сәхәре ашау төнге 3 сәгать 2 минутта тәмамланырга тиеш. Ифтар яисә авыз ачу вакыты 17 сәгать 59 минутка туры килә. Шуны искәртергә кирәк. Ураза ул ашау ишүдән генә тыелу түгел, рухи яктан паклану да. Рамазан аенда начар гадәтләрдән арынып, күбрәк изге гамәлләр кылырга тырышырга кирәк. Нәкъ Рамазан аенда һәр изге гамәл савабы Аллаһ Тәгалә тарафыннан 700-гә кадәр арттырылып языла. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Высокоинтенсивная лазерная терапия HILT. Лечение суставов и межпозвоночной грыжи. Лекон Плюс. Звоните. Телефон в Набережных Челнах. 47 58 48. Продсклад Победа. Колбаса краковская 400 грамм 169,90. Пельмени домашние 229,90 за килограмм. Все нужное по низким ценам. 2 апреля 2023 года состоится общее отчетное собрание СНТ «Черемушки» в 10 часов утра в ДК «КамАЗа». Требуются грузчики, зарплата от 80 тысяч рублей. Телефон 8 919 623 19 35.